Xeyirli сәгатьтә хөрмәтле җыр моң сөюче тамашачыларыбыз. Экраннарда сезнең өчен әзерләнгән чын күңелдән музыкаль котлаулар программасы. Беренче котлау хатыбыз хөрмәтле юбилярыбыз Филидә Яннәт кызы Хасановага атап язылган. Исәнмесез, хөрмәтле телевидение хезмәткәрләре. Елыбызның бик матур мизгеле, табигать оппак карга төрелгән вакытны безнең өчен бик кадерле булган тормыш иптәшем, әниебез, нәнәебез Филидә Яннәт кызы Хасанова зур юбилейен 60 яшен билгели дип башланып китә хат юллары. Безнең сөеклебез 1962 елның 15 февралендә Дүртөйле районының Түбән Каргалы авылында гаиләдә төпчек бала булып дөньяга аваз сала. Кеше яшьтән үк бик тырыш, уңган кыз булып үсә. Мәктәп елларын уңышлы тәмамлагач, укуын Туймазы шәһәренең медицина училищесында дәвам итә. Кулына диплом алган яшь белгеч юллама белән югары Яркәйнең үзәк дәваханәсенең хирургия бүлегенә эшкә җибәрелә һәм биредә хезмәт юлын башлый. Язмыш безнең кадерлебезне әтиебез югары Манчар авылы егете Хасанов Рифер Ойрат улы белән очраштырып кавыштыра. 2 яшь йөрәк 1984 елның ямьле җәй көнендә 28 июлендә гаилә корып җибәрәләр. Гаиләләрен түгәрәкләп без мәхәббәт җимешләре кызлары Раушания белән Алия дөньяга килгәнбез. Кадерләребез безне җил яңгыр тидерми кадерләп, назлап үстерделәр. Рәхмәт сезгә, әти-әниебез, безне яхшы итеп тәрбияләп үстергәнегез өчен. Бүген аныкларыгызга җан атып торганыгыз өчен дип язалар кызларыгыз. Ары таба хат юлларын тормыш иптәшегез дәвам итә. Кадерлем белән икәүләп район үзәк дәваханәсендә фидакар намуслы хезмәтебезне салдык. Сөеклем хирургия бүлегендә шәфкать туташы булып, мин ашыгыш ярдәм күрсәтү бүлегендә шофер булып эшләдем. Минем кадерлем 38 ел гомерен үзенең яраткан эшенә багышлады. Бар күңелен, булмышын салып эшләде. Хезмәттәшләре арасында зур хөрмәткә лаек булды. Бүген яраткан тормыш иптәшем, әниебез хаклы ялда. Лаеклы ялда булуына карамастан тик ятмый, безне телеңне йотарлык тәмле ашлары, камыр ризыклары белән сыйлый. Күз явын алардай гөл чәчкәләр үстерә. Йортыбыз һәрчак чисталык, пөхтәлек белән валкып тора. Безнең һәрчак якты йөзләре, ихлас елмаюлары белән каршы ала һәм акыллы, төпле киңәшләре белән озатып кала. Кадерле тормыш иптәшем, әниебез, нәнәебез, без сине чын күңелдән зур юбилейен 60 яшен белән котлыйбыз. Сиңа корычтай ныклы сәламәтлек, озын сөенечле гомер, Ходай биргән тормышыңны бәхеткә, шатлыкка күмеп, әтиебез белән пар канатларыгызны тигез кагып, үстергән балаларыгызның игелекләрен, кадер-хөрмәтләрен күреп, оныкларыгызның уңышларына сөенеп, бер кайгы хәсрәтсез яшәүегезне телибез. Әни диеп дәшү шундый рәхәт. Рәхмәт, әни, һәммә бездән рәхмәт. Әни булдың, әни булып калдың, һәр көнеңне безнең өчен яшәп. Әни диеп әйтә алу бәхет. Син яшисең, һәрчак безне дәшеп. Безгә кылган теләкләреңне булса иде, әни бәхилләтеп. Сине яратып һәм хөрмәт итеп тормыш иптәшең, балаларың һәм оныкларың. Хөрмәтле юбилярыбыз Филидә Яннәт кызы, 60 яшьлек юбилейгыз котлы булсын. Шушы хатта язылган барлык теләкләргә без дә кушылабыз. Һәм тагын да йөзегездә бүген балкыган бәхет нурлары, күңелегездәге бәхетле дулкынлану хисләре, тормыш иптәшегезнең, балаларыгызның, оныкларыгызның игътибары, мәхәббәте сезне гомер буена озата барсын дип телибез. Якыннарыгыз сайлаган иң матур җырларның берсе тик сезнең хөрмәткә яңгырый.
jonday ko'rgan jon do'stlarim, men sizning bilan bo'lam. Umr bilgan borim bilan, sizda yaqinlarim bilan jırlar bilan. 60'lardan narada, baxtli minutlarida, turmushlarning zo'rida, birga bo'lsin borida. 60'lardan narada, yasharga bo'lsin gurlash, yasharga bo'lsin jırlash, alla o'tni dag'ida. Altmışlardan narada, baxtli minutlarida, turmushlarning zo'rida, birga bo'lsin borida. 60'lardan narada, yasharga bo'lsin gurlash, yasharga bo'lsin jırlash, alla o'tni dag'ida. 60'lardan narada, 60'lardan narada. Altmışlardan narada, baxtli minutlarida, turmushlarning zo'rida, birga bo'lsin borida. 60'lardan narada, yasharga bo'lsin gurlash, yasharga bo'lsin jırlash, alla o'tni dag'ida. 60'lardan narada,